Assalamu alaykum халык. Biz bizning ochiq havodagi madaniy safarlarimizni, ya'ni kul poходларыбызны davom etamiz. Ham endi bugun biz Qoban kul yanına kelirga bo'ldik. Chunki mana bunda sudagi sahnada, sуда o'rnashgan sahnada bizning ataqlı, tanilgan bayanchimiz, garmonchimiz, jitiz barmoqli, bidira shashli Rossiyaning atqazangan artisti Rustam Ağa Valiyev istarigine bağışlangan iske alu kişisi. Onun uyuşturucusu İslam Valiyev. Malsım yüzük. Siz onu hamağızda bik yaxşı biləsiz. Burada özüne kurayında hazır tanılgan muzikant. Нәрселер келіп шығасын, қазір сіз барысында өзіңіз көрерсіз. Бар тек матур мезгілдер. Кеттік. Приятного прослушивания. Мы начинаем без башлыбыз. Birinchidan Atining bu yilni yubiley 60 yil, 60 yaş to'lg'an tiysh Atiga bu yilni kuz kuni 27 oktyabrda biz albatta planlashtiramiz konsert, ammo mana jay kuni qarag'zali Qoban ko'li, ko'pmi kishi, sof havo, bayan tovushlarin, talyan muğlarin tinglarga menimcha bek shap ideya. Direksiya Parkov ham Skverovga bek zo'r rahmat, ular bulishdilar. Shunga osharga bu ideyani. Вот шулай. Мына келешекте де bu мына мындай кешені традицияға айландырып, ел сайын жасарға шундай пландар бар ма? Меніңше бек яхшы булыр иде. Хәтта ел дәвамында берничә тапкыр аны уздырган. Мәсәлән, җәй көне бу ниндер онда зур концерт. Әлбәттә бик күп фестивальләр, концертлар, онда җырчылар катнаша, ләкин инструменталь музыка безнең татар халык моңнары, гомумән башка моңнар, башка халык моңнары менә баянда bayan тавышларын ишетергә теләк бар шундый. Вот, бәлкем тагын ясарбыз әле. Менә бүген әле безнең 5 баянчы чыгыш ясый, шундый топ баянчылар дип әйтә алам. Ләкин топ баянчылар тагын да күбрәк, 10 да түгел, 20-30 алар күп. Тагын күбрәк егетләр, кызлар катнаша алыр минемчә бу фестивальдә. Бу әле инде шундый башлангыч, беренче адымнардыр. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, Роберт. Gerekli şara. Allah birse bu tradisiyaga aylanır deb o'ylayman. Allah birse hem biz mümkinçiligimiz bulgancha İslamga buluşuruz. Rustam abining ismini unutmabız. Buna Allah birse qadrlab tutarбыз deb umidlanam. Amin. Я считаю, что шундый мәҗлесләр булырга тиеш. Нигә дисәгез, баян татарның халык уен кыравы. Шуңа күрә мондый мәҗлесләр һәр җәйне, һәр кышны, кызны, язны булырга тиеш. Шуңа күрә баянны, талянны, гармунны яратыгыз. Безнең концертларга килегез. Амин, шулай булсын, брат. Хөрмәтле дуслар, большое всем спасибо. Я надеюсь, что это мероприятие удалось. Если удалось, то поаплодируйте, пошумите, давайте скажем спасибо. Җәмәгатенә күрәсездер, халык әкрен генә таралыша бара. Бу искиткеч чараларның берсе дисәм, бер дә ялгышмасмы? Һәм мин моңа беләсмен инде бәя бирәм. Ислам һәм егетләр, баянчы егетләр, афәрин, булдырдыгыз. Менә мондый кишәләр безгә һәрхәлдә кирәк. Менә күрәсезме, хәтта музыкага да озаталар мине. Сау булыгыз.